Таңында мин. И, Казан арты, сиңа кайттым, сөеп, тагын да мин. Ул таныш кырлар, болыннар, тартты әүвәл хисмеми, тарта торгач, куймады, кайтарды ахыр җисмеми. Кысса да синдә ятимлекләр, фәкыйрьлекләр мине, изсә дә үз ишләремнән, Хур вә кимлекләр мине. Үтте инде ул заманнар. Очтылар шул кош кеби. Уйласам ул көннәрем тик кичтә күргән төш кеби. Бәрсә дә дулкыннарың һич алмады, гарк итмәде. Алды дүрт ягымны ялкын якмады, харк итмәде. Бу сәбәптән аңладым мин, И, туган җирем, синең җанга ягымлы икәндер. Ялкының да дулкының, җөмләтәң изге икән ич, инешең, чишмәң.